Мен Фәнза Кадырова, миңа 24 яш, мен хоккеистка. Менем хоккейга, профессионал хоккейга кіріп кетті менә шунда башланды. Көкмара районы Сәрікбаш ауылы. Әтейім ясаған хоккей коробкасында. Біз мұнда. Шушы жерде бүтін хоккейга қарата бүтін махаббат шунда уянды инде. Ең бірінші шыққашта мен мұнда менен бірінші коньки фигурный катание иде, ол шундай типа бір тряпочный коньки дейінді, элек коньки. Аннары бүтін маларының хоккей ойнағандарын көріп, менем де ойнысы келді, гол кіртәсі келді, шундай ярышқа махаббат уянды. Аннары қойсыздар малай келмеші қалып, аның формасын киіп, шушы моменттан соң инде хоккейға, наверное, мен аңладым, что хоккей это моё. Мен бетінде армия сафларынан қайтқаннан соң, мұнда тренер болып іше башладым. Заочный қора кірдім, физкультурный қайында. Сонда күресіп бардым, хоккей бардым. Ол уақытта мен ішағында десатта ені, десат қағаны оларға мілейінден, 5 сағат 5-те спардыға өзім біліп шеп кетейін. Сөзіңі бөлемін, мен уақытта кейбітті әшілейм, 9-ға кешкісімен алар еметеге. Ол меңа бек файдалы енді, ол десаттан аладыр еді шында, алар шында мен іштен қойтқанда 9-даунда шында мені кіріп алып бірге қойтадыр ек. Шолай, ол меңа бек файдалы енді онда болу аның. Қораулы бет енді бар-бар, кіші де ермей. Шоннан мен білек, олар десатта бетін шейіп шағалар, шейішкеннен соң енді, аны өзім біле спардылап кіріп кетен де, күріші, хоккей, бүтін сөбірге, шайды бірге шықылындық. Фәнза даже майдар біле күрішіп, ол призурнар алдары, ярыштарда. Майдар шығара қорқып тұралар ей. Мен бір күн күріш, бір күн хоккей дейінде, екінші күн хоккейға кіріп кетеміз. Қорап тұрамын, ойындарда яқшы кіріп кетті. Шайтып анар ештілді бір заман собада қызлар группасы ашқанлар екен деп хоккей бойынша енді. Андар шында ерте башладық. Мен шындан көріп, соба командасына қатнашып, Тимархан деген команда енді ол. Тимархан деген команда бетем. Қыздар командасына шулар біле Қозандарға ярышқа еріп. Аннан Қозанда ярышқа ере башағаш, Қозанның малайлар командасы көре башлады. Алар үзләріне ойынларға менәні исемен ұнттым тренер. Оқбөрі командасы еме тренері бек жоқшы. Қызым деп, ұрыс тренері еме, қызым деп ертен ола менә етіп құшақлап еме, өзі ондан етіп, қызым ғана дейдір енді. Дегенде барабыз деге неге шығалар, нәрсе шығалар, прокатқа шығалар башта еме. Біз қорап тұрабыз еме, бұл енді дегенде шығалар, ойны, я елғышы болайын еме, қызым! Что ты делаешь? Деп айтып қышқыра жіберемін, қызым шундай нетлер, әтиенелер вообще ораттылар, шундай еме теге файда кетіреді енді командаға. Бұл мектептен кету шыннан да шетен болды. Мен қонаққа барғаштадан әтиенеден башқа чөптір ұзақ тұра алмайдым, соғынайым шындай қоты. Шуннан да енді қолған соғыну, әтиәнені құрмат ету, башы ауылны соғынып қайту, шуннан қолғандар деп білем. Шақырда тұрасым келсе дәгін ауылны беке ұратам, гіл қойтасым келе ауылға. Шоңа да, наверное, мен көп күн уақытларыны дағын денгізге бармайым, именно мен ауылға қойтам. Көбірек, наверное, бүтін сезон бұрғанда ең қуатты шыл ауылны соғын адар деп өлем. Фән өзәні біз 7-ші сыйныфқа Қозан шәһәріне ұзаттық енді. Оқарға һәм хоккей ойнарға. Ышанып жібердім Сергей Николаевич Столбун құлларына деп айтасы келейінді. Біз аңын білі танышы еғінде, ол бетінде фән өзі собаға ерді, собада қызлар командасы бар е. Шул командаға шоқырдылардан ойнағанын көріп енді, малайлар білен ойна бергешінде. Һәм бірден бір күнде енді Сергей Николаевич шолай-шолай Қозанға келсін әлі, анда мүмкіндіктер көбірек, күн сайын шұғылдану мүмкіндігі бар деп, мында
бір күн апарасың, бір күн апармайсың, шулай бит инде. Шуның белән инде без аны җибәреп карарга булдык җиденче класска Казанга. Рус татар мәктәбенә бирдек. Ничәнче мәктәп икән хәзер генә Рус әйтә татар алмыйм. түгел, рус мәктәбенә бирдек. Рус мәктәбенә әле алай. Рәттән татар мәктәбе бар, янда бирмәдек. Инде мәйтәм ала таба татар теле эшит кирәк торачак, рус теле кирәк булачак дип, рус мәктәбенә бирдек инде. Җиңелрәк булсын дип инде. Җылы укый башладык. Зак. Аны калдырдык Феникалыч кабул итеп алды инде, мәктәптә калдырдык. Оршага җиткәндә безгә Фәнүзә шалтырата. Җылый. Әни ди, мин ди, әти ди инде, ул инде безнең әтигә инде күбрәк. Ул әти артыннан калмады инде ул. Теге Золотая шайбаларга бардылар инде, ничә тапкыр диңгезгә, мине бер тапкыр да барам димәде инде, әти белә барам ди инде. Әти, менә шулай. Шулай итеп теге бүленеп кенә алдым инде, шалтырата бу. Мин ди, аңламыйм монда бер нәрсә ди. Рус мәктәбендә инде. Әйе. Мин кайтам ди. Ярар ди инде әйтә, хәзер ди кире борылабыз ди, алайса ди. Барып алабыз, но яңадан авызыңда ачмыйсың. Хакки дип инде. Хакки дип теге китәм дип мин. Ярар. Ярар туктагыз алайса. Эзгә турып карыйм әле. Шуның белән калынды инде. Электричкага отырган беләдер мин диме. Күпмарадан утыртып җибәрәдер им. Кемнәр студентларны утыртып җибәрәләр име? Мин моны мәктәпкә име. Миңа инде бүрегә караган төсле карыйлар. Ничек итеп мәктәп баласын син Казанга җибәрәсең дип инде. Шулай инде, аннан инде үзем дә аптырап куйдым. Әйтәм, мин әле дөрес эшләмим микән, әйтәм, чынлап та дөрес эшләмим микән әллә дип инде. Бик яратып уйнады инде. Аны каршы килерлек түгел. Берничектән каршы килеп булмады аңа теге. Ну мин ниттем инде үзе теге барбер да теге. Ул бит әле шул беренче булгандыр, вакытта безне ишеткәндә юк инде кызлар хоккейга дип инде. Ну инде үзенең бик теләк көчле булды инде шуның хәтле менә теге күреп торасыз үзегез, ул әлдән бит ул бөтен эшен җиренә җиткереп, бөтен менә штопан ни булсын. Әтисе төсле инде ул. Алар икесе бер төсле, характер бер төсле. Ну алар баштагы кешеләр һәр бик килешмәй яралар. Зрәк. Характерлары бер төсле аларның. Булдырам дип, җиренә җиткереп эшлим дип, менә шундый. Эшләсә шулай эшлисе. Кукмараның ярдәме миңа, мин әйтә алмыйм, что мин әйтә алмыйм, что мин Кукмара миңа булышты дип. Ну кайсы, ну бараның теге Ледовый, анда Ледовыйдан күп кенә, ну миңа булышлар булды инде сүздә юк, Ледовый төзелгәч. Но Ледовыйның төзелгәнен мин бик хәтерлим, кичкенә вакытта да мен именно менә шул моментны хәтерлим, что әтине дә теге нитеп бетерәм инде вопросы белән кайчан төзелә, кайчан ачыла, ничек була, кайчан була. Теге үзебездә, потому что Сабага гел йөрисе килмәде инде, барыбер теге юлда озак, ерак. Вот, и именно менә Кукмараның Ледовыйын бик көтеп алдым инде. Кукмарада мин күбрәк күрәләр, и теге, ну, кайчагында яңа киләләр, сорыйлар. Яла кайттыңмы дип сорыйлар, идә фото ачабыз дип сорыйлар кайберләре. И ну сораштыралар инде, төрле вопрослар бирәләр. Киләләр, мин как бы бер теге. Күбесен мин белмим, шунысы да миңа теге, ну интересно, что теге шундый ят кешеләр килеп сораганнар, ну миңа приятно. Хоккейны мужской вид спорта диләр. Но если кешегә ошый икән, если кыз балага ошый икән, кыз кешегә ошый икән, ничә барың белән шөгыльләнмәскә, менә минем турыда менә шундый нәрсә теге бик күп кенә сораулар булды мин кичкенә вакытта булганда, минем класс укытучыларында да, мәктәптә дә, районда да. Но миңа ошагач, мин нишләгән? Миңа ошады ул. Үземнең янымдагы кешеләр сорагач, әйткәч шулай дип инде, теге ничек авыр вид белән шөгыльләнәсең дип. Когда миңа көн сайын көн сайын түгел инде, шулай часто әйткәндә, мин реально кайчагында теге миңа кайсы бер моментларда миңа чуть-чуть стыдно даже было. Стыдно ничек була тоже? Оят. Миңа оят кайчагында теге малай белән хоккейга бару, хоккейга чыгу, или даже көрәшү. Но миңа реально оят и мин как будто бы шундай нигә үземне эштән җиңеп. Миңа оят, кем өчендер. Кешенең
сөзе аркасында. Но внутри я хочу. Ну, менә. Типа, внутри вот одно, а по внешне другое инде. Ну вот. И, наверное, мен өзімні жеңіп шыққанмын, бүгін күнде бір нәрседен де ұялмаймын. Ну, хоть малар белән могу кірерге в раздевалкада, но мен киініп шығамын душевойда, но мен малар белән киініп жишенерге мен бүгін күнде ұялмаймын. Ну, менә. Ну, конечно, да, ну, как бы, не белән, мен шундай сұрап білсем, а что в этом такого? Ну, менә реально. Вот. И, наверное, мен ол кішкенеден шулай болғанда кішінің сөздері генә миңа оят кетіргендер. Но мен өзім ұялмадым. Но менә кіші арқасынан ұялдым инде. Ну, бүгін күнде малар белән раздевалкада, ну, хоккейга барсам, миңа уже айрым раздевалка берер. Элегрәк ул теге бик алай юк ие. Анда, мәсәлән, коробкага төшәсең или анда күрше авылга уйнарга барасың. Конечно, анда сиңа кое, ну, мен анда машинада киенеп шишенәйм. Хәзер инде уже раздевалка бирәләр аерым, сразу беләләр, теге. Даже сорап та тормыйлар, мен сиңа ачкыч, теге икенче раздевалка. Мен Акбура командасында уйнаганда, малар Казанда. Кайбер шәһәрләр барганда бүтән Ледовида бирә алмый иде. Вот, и безгә минем шул тренер инде. У меня ярата иде. Әтибәне әйткәнчә. Ул башта керәе, собрание уздыра уен алдыннан. И уеннан соң, собраниянан соң, ул бүтән малар кычкырып, так, бүтәнегез чыктыгыз раздевалкадан, бер фәнзән кала. И миңа ул где-то бер умет бирә, үзем генә раздевалкада анда киенергә, шишенергә. Вот, аннары уже алар керәләр. И мен чыгып торам. Алар киенеп шишенәләр, и без бергә шишенәбез, киенәбез, ну, теге хоккейный форма, анда уже проблем вообще юк. Миңа даже, можно сказать, интересно алар белән. Ну, малар белән сөйләшергә, алар мине теге отдельно куймадылар, кеше дип, миңа белән сөйләшми, алар наоборот, настолько шундый миңа уважение көчле иде. Берәнди стычка булса да, ну, бузда, алар сразу йөгереп киләләр и миңа заступаться итәргә. И бүгін күндә дә кайбер малар миңа язалар, теге хәлләрен чеккәндә миңа вообще приятно инде. Малар командасында да уйнагач, малар белән аралашырга бик күп туры килде. Ну, күбесе минем өчен дуслар, но у арасында булды, теге Мәскәүдә дә генә, ну, просто из-за хоккея, можно сказать, инде язучылар анда, ну, мине күреп, теге просто, ну, познакомиться решили инде Инстаграмда. Вот, ну, янды малар булды, но дальше кіріп китмәде инде ул тегенчиктер, дальше анда просто ничәдер ой, теге поиграли, хватит дигән шикелле, и все. Хоккей ул шынлап торып карасаң, кыйммәтле спорт төре инде ул. Ул менә ул гомумән теге яңаны сатып алам дисәң кибетлән индеме, ул шок каткыч инде. Теге ул без инде шул ниләрдән башладык инде, теге бушнилар дип әйтәләр индеме. Бер заман теге әле вакытта теге булай җиргә дә кирип китмәгән вакыт, шул фәһимгә тренер гына булып эшләгән вакытлар име, акчасызлык вакыт дигән шикелле. Казанга мендек, Фәнүзәне каядыр затырга матышабыз име, кызым? Ейскамы? Кирдек, нигә? Хоккей кибетенә индеме? Клюшкаларга. Юк, клюшкамы или край? Оппак крагилар. Ул вакытта 15 мең микән ул име, ул сумасшедший акча индеме? Миңа диме шушы крагилар кирәк әти ди. Ул миңа әйтеп тә маташмый инде. Мен шунда яр бирүче генә име. Мен аңлап та битерим дөресен генә әйткәндә, мен әле генә аңлый башлаган хоккейны. Теге, әле генә аңлыйм име, шундый яратам име. Теге менә мин булардан да артык яратам бер хәтта хоккейны, мин бер уенны калдырмыйм. Шулай итеп, ничә мең име, шуны әйтим миңа ул бирмәң дигән. Хәзер яраны ул бирәбез инде иде. Олдык менә оппак крагилар. И клюшка, ул клюшкалар инде дөмми инде алар. Шун билмәгә эле от бәясе инде. Яхшы клюшка бәясе яхшы гына. Әйе, ул аларга инде яхшы киралар билеп инде аны йомшак диләр, каты диләр шунда. Әйе, шулай итеп шундый, әйе. Булды андай әйберләр. Ну, ул ышанды инде. Ул чөнки аның үзенең дә ышанышы теге көчле иде.
Ул мәтеге башлангычта монда укыды бит инде, аның укытучысы теге ниләр эшлиләр инде. Портфолио. Портфолиода аның уже беренче биттә портфолиода уже язылган теге укытучысы сорау куйган име, синең иң зур хыялың, нең, алган нең үзеңнең нәрсә дип мечта, минем бой кеше булу акчалы и олимпиадада катнашу. Менә шулай. Но акча мәсьәлесенә килгәндә, кичкенә вакытта сайттан коробкага әти белән чыкканда, мин башта акча түгел. Теге беренче класста, сайтта булганда, икенче класста булганда. Мин башта шундый страшный иде, что мин белмидем, хоккей женский бармы вообще дөньяда. Менә шул гына булсын, менә. Мин белмәдем, что вдруг менә әйтерләр, килер бер көн, типа, все, женский хоккей юк, син уйнамаячаксың. Менә шундый нәрсәдән курка идем мин. Аннары уже тора бара, теге мәктәпкә кергәндә уже ютублар караганда и командалар күрә башлагач, мин чуть-чуть утихла, и женская команда бар, значит, мин уйный алам дальше. Минем главный страх менә шулай. Акча мәсьәлесендә булганда. Уже, наверное, Казанга чыгып киткәч ул башланды. Шундай фикерләр, что яхшы уйнасаң, результативный булсаң, конечно, сиңа контракт будет синең икенче зур, анда яхшы дип әйтик инде. Вот, минемчә ул Казанга киткәч кенә шундай фикерләр туа башлады. Мәктәпне укыганда, монда әтиән янында яшәгәндә, минем главный фикерләр только өйрәнү, яхшы шуу, уйнау, шул гына иде. Но күпме акча дип сораган кешеләр күп инде. Әйтик, түгел сумманы мин бер кешегә дә әйткән юк, даже үземнең әнимә дә әйткәнем юк. Ну, плюс-минус оена 200. Все. Шулай бер вакыт Фәнүзәне молодежь кылан зурлар группасына алдылар да инде, зурлар командасына. Шулай ярышка китте да инде ул. Сборныйга булды, Россия. Сборныйга. Ну, алар чемпионат мирда үшүнчү калып кайттылар инде. Шунда мин әйткән бар инде. Мәйтәм җирләр алам, җирләр башлыйм, шулай дип. Бу, барган ярышта Фәнүзәне бик чыгармадылар, как яшь буларак. Яшь уенчы буларак бик чыгармадылар. И буларга бронза алган өчен анда миллионга якын акча биргән булса кирәк. Бирдә миңа Фәнүзә шултырды инде. Әтенче хәлләр тегеләй булай, эшләрең барамы, җирләр белән шөгыльләнәсеңме? Мәйтәм, мен алдым, трактор алмыйсың булсаң. Мәйтәм, юк әле план юк. Син трактор алсың киләмсең дип әйтә. Мин сөйләштерәйин теге. Мәйтәм, әйбәт булыр инде димен инде. Тракторлар тоже бәяләр бар бит инде. Мәйтәм, хыял бар инде димен инде. Менә миңа ди акча күчерделәр ди. Мин сиңа 850 мең акча бирәм ди, җибәрәм. Үзеңә трактор ал ди. Миңа шок булды инде ул вакытта. Әйтеп, Минем өлеш кермәде анда ди, ул уенда ди. Миңа анда акча кирәк түгел ди. Мин анда 1-2 тапкыр шәп кирдем. Миңа анда акча кирәк түгел ди. Кирәк түгел, миңа анда эшләмичә алган акча ди. Ана анысы сиңа булсын ди. Шайтырып, тракторны миңа бүләк итеп бирде ул. Менә чыгым дибез дә, менә шул теге крагеларны, кружкаларны жәлләмәсәң, ул йөзе белән кире кайта инде. Монысы минем иң кадерле майкаларымның берсе, беренче олимпиададан соң, олимпиада уйнаган майка. Гомумән беренче олимпиада минем өчен катнашу уже мечта иде инде ул. Вот, и бу беренче олимпиаданың майкасы. Очень новый, потому что мен яраткан номерларның берсе. Мен алган Илья Ковальчук аркасында, что иң яраткан уенчыларның берсе иде. Но уже все поменялось минем хоккей, теге яраткан уенчылардан. Хәзер бүгенге көндә бик күп кенә уенчылар миңа ошый. Но мин шайбаларны җыярга яратам. Ничектер теге көн сайын аларга карасам да, миңа бер приятно. Вот. Но иң истәлеклесе, наверное, бу 2 шайба, потому что икесе дә сборная
кірткен шайбалар. Біріншісі за молодежную сборную, екіншісі зурлар үшін. Онда уже молодежка до 18 лет, и зурларныға вообще она не ограничена. Вот. Бірінші шайбамыз Чехияда кірткен шайба. Чехияға. Вот. Екіншісі Финляндияда ойнаған ек мұнамызы. Сен кімге кірткен қатырлаймын. Да, ең қадірлі медальлер номында ілгенлері. Ikisi de aның чемпионат мира. Бірісі тоже молодежный сборныйда olған. Америкада біз 3 орын алдық. Мұнамызы. И зурлар үшін тоже ансы Канада болды. Мысы Америка, мысы Канада. Чемпионат мира тоже ансы зурларнықа. Тоже 3 орынықа. Менің ингісті қолған уақыт бақытлы уақиға ол болды Америкада. Біз ойнадық полуфинал чемпионата мира. Ол турнир, чемпионат мира U18, 18 шахатлы. И анда 3 секунд қала ойын бітірі 3 секунд қала мен гол кірттім. И біз жеңдік ойынны. И мына шундан соң менің бүтін тәніме шыққан қостанлары ол аны айтып бітіргісіз. Мен қазір да еске алам. Қазір да ол видеоларына қарайым. Қоты шундай настроение болмаған уақытларда, хоккейда бармаған уақытларда мен ол видеоларына қарап, өзіме уверенсіне қайтарамын жептір. Міне шул уақиға білен. И мен ол уақытқа бик зор рахматлы тренерларға да, қыздарға да, алар менен да білін ол раздевалкада болған хәлләрне сіз білен айтып бітірен тұрған тұғын. 12 seconds to play. Off the draw. Post ahead. Ganyeva all alone. 5 seconds. Ganyeva shoots. She scores! Ganyeva with 3.1 seconds left. 4 unanswered goals for Russia, and it looks as though they're probably headed to the semifinals. What a goal! Хоккейға қарата хоккейні ташлайым деген сөздер бір қашында болмады. Но мені профессиональный зор хоккейға кіріп кеткеннен соң сборныйға барғанда, сборныйда болғанда қой бір нәрселер барып шықмағанда, ойындарда нашар ойнаған уақытлар бола бит енді. Андай уақытта бүтін күшіге как будто бы сен обижаешься, и андай уақытта как будто весь мир против тебя держит, шоң шекелі андай уақытлар бола, но ойымда хоккейні ташлармын деген фикір бір қашында болмады. Мен даже сорилар қошанда ойнайсың, ничешке хатлы қошанында уже кеуге шығасың, балалар турында ойлай башлайсың. Har bir нәрсенің өз уақытыдыр енді, но пока ол турда ойлаған жоқ әлі. 10 жылдан мен өзімді призером Олимпийских игр, с медалем каким-нибудь. Вот, и также еще несколько медалей чемпионат мира дан. Онları хочу да өзімнің бірер нендей бизнес ашырғанда мен еще білмеймін нендей нендей өлкәдә екенін білмеймін, но что-то связано с бизнесом.